Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Barcha alamlarni yo'qdan bor qilib, barcha alamlarning yaratuvchisi, tarbiyachisi Rabbimiz subhanahu va taolaga barcha hamd sanolarimiz bo'lsa edi. Шулай ук сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга да күңелләребезнең иң нечкә җирләреннән шытып чыккан барча салават-шәрифләребез бар ишсә иде. Хөрмәтле дин кардәшләребез, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Безнең инде бүгенге мәгъизәбез иншааллах булыр намаз турында. Дәреслектә без барбыз да беләбез, Аллаһ Тәала мөселман кешесенә көненә 5 вакыт намазны фарыз кылган. Һәм инде әҗр савабы 5 вакыт намазын кеше тиешенчә үтәсә, әҗр савабы 50 вакыт намаз укыган кебектер. Без барыбыз да беләбез, безгә билгеле намаз безне фәхишлектән, нашарлыклардан саклыйдыр. Һәм инде бик күп аның файдасы да бик зур. Ләкин нинди файдасы без аның турында уйлаганыбыз да бармы? Әлбәттә, без шуның турында бераз бүген аңлатып үтәрбез. Дәреслектә бер аятта Аллаһ Тәала әйтә, Зикр-ани Кәримебездә: "Астагъфиру билләh, иннас-салата танха анил фахша'i вал мункари вал баги, я'изукум ла'аллакум тадhakkarun." Ягъни дәреслектә намаз фахшлек гамәлләрдән, нашар әйберләрдән һәм гомумән нашарлыклардан саклыйдыр дигән. Ләкин ни рәвешле? Кайбер кеше әйтергә мөмкин. Менә мин намаз укымыйча да, нашар эшләр эшләмичә, инде әлбәттә яши алам дип. Ләкин мөселман кешесе беренче чиратта үз өстендә, үзенең нәфесе өстендә эшләү белән аерыла. Ягъни без аңларга тиеш, намаз ул бик әйбер. Менә мәсәлән гади мисал белән генә аңлап карыйк, инде аның тышкы файдасын. Беренчедән, намаз укырга теләгән кеше нишли? Әлбәттә, беренче чиратта ул өйрәнергә тиеш. Ничек тәһарәт алырга, ничек гысыллы булырга, ничек намазны укырга, нәрсәләр өйрәнергә кирәк. Кыскасы сүз белән әйткәндә, намаз безне беренче чиратта гыйлемгә этәрә, гыйлем алуга этәрә. Хәтта безнең иң беренче ингән аятта нинди? Истагъфиру билләh, икра, ягъни укы, ягъни гыйлем ал. Намаз да шуның кебек үк безне гыйлем алуга этәрә. Икенчесе, әлбәттә кеше инде без әйттек, тәһарәт алырга тиеш, мәҗбүр. Чөнки намазны чиста килеш кенә укырга мөмкин. Синең тәнең дә, киемең дә, намаз укый торган җирең дә һәм сүзләрең дә пак, чиста булырга тиеш. Ягъни намаз укыганда. Ягъни чисталыкка этәрә. Адәм балалары арасында төрле кешеләр мөмкин. Булырга мөмкин чисталыкка әлләни игътибар итмәй торган кеше. Ягъни пычрак, шакшы кеше. Булырга мөмкин уртача кеше. Булырга мөмкин пөхтә, әдәпле, тәртипле, чиста кеше. Шулай ук инде гыйлемгә этәрә дидек. Кеше, адәм баласы, гомумән безнең инде якларда ничек? Кеше мәктәптә укый да, аннан соң югары белем ала да, аннан соң инде гыйлем алу юлы туктала дигән сүз түгел. Мөселман кешесе өчен аның белән генә шикләнми. Ул ничек туганнан алып гомере буе инде ләхеткә кадәр гыйлем алырга тиеш. Һәм намаз шуңа безне этәрә дә. Шулай ук чисталык та безнең инде тормыш көнкүреш белән дә бәйле ул. Кием белән дә бәйле ул. Сөйләшкәндә, аралашканда да чиста сөйләшергә тырышырга кирәк. Инде хәтта әлбәттә әгәрдә кеше үзе чиста түгел икән, үзе пычрак икән, шакшы икән, ул шундый кешеләрне җәлеп итә дә үз янына. Әгәрдә чиста булырга тырышса, кеше әдәпле булырга тырышса, кеше тәртипле кеше булырга тырышса, ул әлбәттә шундый кешеләр артыннан иярә һәм шундый кеше булырга, шундый кешеләрне генә җәлеп итәчәк тә.
Келесі файдасы намазның ул әлбәттә безнең инде әйтик, ул планлаштырырга өйрәтә безнең вакытыбызны, тормышыбызны. Менә без берәр кая юлга чыгабыз, уйлыйбыз, мен менә монда намаз вакытым җитә, намазны шунда укып алырмын. Менә монда барганда, намазны шунда укып алырмын. Ягъни син үзеңнең көнеңне планлаштырып куясың. Планлаштырып куясың, һәм инде бу безнең тормышыбызда да бик нык ярдәм итә. Кешене җаваплылыкка өйрәтә. Кеше үзенең вакытын юкка сарыф итми. Намазга аерым вакыт билгели. Намазга аерым вакыт билгели икән кеше, ул әлбәттә инде үзе өчен мөһим булган башка әйберләргә шулай вакыт билгеләячәк. Бу шулай аерым бер урын алып тора. Киләсе файдасы ул безнең әйттек кешеләр арасында төрле кеше бардыр дип, бар ялкау кешеләр дә булырга мөмкин, физик күнегүләр эшләргә яратмаган кешеләр дә, артык мәсәлән авырту аркасында да түгел, табигаты белән дә түгел, әмма ялкаулык аркасында симез булырга мөмкин кеше. Бу намаз, менә шушы намаз уку, ул безгә минималь күләмдә шушы физик күнегүләрне эшләргә итерә. Ягъни кеше 5 вакыт намазын укыса, ул үзенең организмына, тәненә минималь күләмдәге инде авырлыкларны бирә. Шушы адәм баласына минималь күләмдәге авырлыклар. Бу инде медицина ягыннан да шулай дип әйтәләр табиблар. Һәм безнең инде намаз да шуңа итерә. Кешене тырышлыкка итерә. Кеше инде ялкау булырга тиеш түгел, ялкауланып укырга тиеш түгел. Киресенчә намаз безнең өчен ул ял булырга тиеш. Кеше намаз вакыты җитте икән, Аллага шөкер, ял вакыты җитте дип намазына басырга тиеш. Киресенчә түгел, менә намаз вакыты җитте икән, тагын намаз укырга кирәк дип түгел. Бу дөрес караш түгел бу юнәлешкә. Һәм инде шулай ук әлбәттә без менә шушы тышкы файдасыннан тыш әйтеп китә алабыз, ички файдасында. Менә намаз укый башлаган кеше, аның өстендә зур җаваплылык хәзер шулай бит. Бик күп кешеләр намазга басырга кыймый нәрсә өчен җаваплылыктан куркып, менә мин намаз укый башласам, хәзер миңа монысы ярамый, тегесе ярамый, мин булай эшли алмыйм дип. Ләкин син намаз укыйсыңмы? Син намаз укымыйсыңмы? Сиңа ул начар эшләрне булай да эшләргә ярамый. Намаз ул Аллаһ Тәала каршында булган синең вазифаң, фарыз. Чөнки Аллаһ Тәала безне анарга гыйбадәт кылыр өчен генә яралты. Бер кутси хадистә Аллаһ Тәала безгә әйтә. Безнең бар гади хадисләр, пәйгамбәребезнең мәгънәсе Аллаһ Тәаладан, ләкин сүзләре пәйгамбәребезнеке булган. Ләкин шулай ук бар безнең Коръән яисә кутси хадисләр, ягъни мәгънәсе дә, сүзләре дә Аллаһ Тәаланыкы булган. Ягъни пәйгамбәребез бер нәрсә истәмәгәндә, кимитмәгәндә, мәгънәсендә, сүзләрендә ничек аңа ингән, шулай безгә тапшырган. Гади хадистә пәйгамбәребез инде мәгънәсен тапшырган безгә. Һәм шушындый бер кутси хадистә китерелә. Аллаһ Тәала әйтә: "Иннама атaqabbalu as-salatu mimman" Дөрестә мин шул кешенең намазын кабул кылырмын кемдә кем, һәм шартларын санап китә. Икенчеләй әйткәндә, менә бу иннама дигән шушы кичкенә генә шушындый бүлек, ул басым ясый нәрсәгә? Дөрестә мин шушы кешенең генә дигән сүз шушы җөмләгә кермәкче була. Ләкин мәгънә ягыннан гына. Ягъни әгәр дә шушы шартларны үтәмәсә, ягъни Аллаһ Тәала басым ясый, кабул итмәскә дә мөмкинмен дигән мәгънәдә. Ләкин Аллаһу а'лам, біз ничек язган шулай әйтәбез. Иннама атaqabbalu as-salatu mimman, дөрестә мин шул кешенең намазын кабул кылам кемдә кем, һәм шартларын санап китә. Нинди шартлар? Беренчесе тавада биха ли'азамати. Ягъни русча әйткәндә смиренность к моему величию була. Минем бөеклемә карата түбәнчелеклек. Ягъни кеше кая гына булмасын, онытмасын. Аллаһ Тәала әйтәләр ишә номер 1 дип. Аллаһ Тәала беренче урында, без инде түбәнчелек йөз белән йөргә тиешбез. Без Аллаһ Тәаланың бөеклеген турында онытырга тиеш түгелбез. Һәм аны онытмыйча йөргән кешеләр, алар бик гыйлемле кешеләр, алар инде тәкъвалы кешеләрдер. Кем инде аның турында еш оныта, әлбәттә безгә үз өстебездән эшләргә күп кирәк. Икенче шартны Аллаһ Тәала китерә нәрсә? Лам ястатил аля халqi. Ягъни минем мәхлукларыма карата үзен тәкәббер тотмый дигән. Ягъни лам ятакаббар аля халqi.
Ягъни нәрсәне аңлата? Безнең Аллаһ Тәгаләнең мәхлуклары кешеләр генә түгел, хайваннар да, җиннәр дә, фәрештәләр дә. Ягъни без аларга карата үзебезне тәкәббер тотырга тиеш түгел. Әгәр дә без үзебезне аларга карата тәкәббер тотабыз икән, үзебезне алардан өстен саныйбыз икән, әлбәттә, нәрсә? Бу инде шарт үтәлми дигән сүз. Аллаһ Тәгалә безнең намазыбызны кабул кыламы, юкмы? Аллаһу а'лам. Келесі шарт болып кетірілі нәрсе ләм ябит мусирран аля маъсияти, яғни русча әйткәндә не упорствует в совершении грехов. Гынах кылуда кеше инде нәрсә ашыкмый, гынах кылырга ашыкмый. Яғни гынах кылуга кулы ятмый, гынах кылуда даими түгел. Ничегә аңларга моны? Әлбәттә без адәм балалары, әлбәттә без гынах кыларга мөмкинбез, ялгышабыз, гынахлар кылабыз. Ләкин безнең арабызда иң яхшысы шул, кемдә кем гынах кылгач, шундый ук тәүбәгә килә, гынах кылгач гафу сорый Аллаһ Тәгаләдән, истигъфарларын әйтә. Һәм инде шушы гынахны башка эшләмәскә тырыша. Менә шушы тәүбә дип атала. Һәм шушы инде шушындый кеше, кем менә шушы гынахларын кылгач, инде туктарга тырыша, ул инде упорствует дигән сүз түгел. Ул андый кешене упорствовать итми. Ягъни андый кеше даими түгел гынах кылуда. Шушы гынахларын туктатырга тырыша ул кеше. Әгәр дә кеше инде шушы гынахларын туктатмый икән, гынах кылды икән, мин бары җиңелмим үземне дип калдыра икән, һәм гел эшләп тора исә, гомумән уйланмый да аның турында, үзе намазын укый, аның намазы кабул буламы, Аллаһу а'лам. Шулай ук бу шартны үтәми дигән сүз бит инде. Киләсе шарт ва qata'a naharahu fi zikri, ягъни үзенең тәүлекләрен, көннәрен мине зикр итүдә үткәрә. Әгәр дә менә бу шарт нәрсә белән тәңгәл килә, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре белән мин кешеләрне миңа гыйбадәт кылыр өчен генә яраттым, кешеләрне һәм җеннәрне дигән. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә шундый сүзләр белән әйткән. Һәм менә бу сүзләр дә, әгәр дә адәм баласы үзенең көннәрен, тәүлекләрен Аллаһ Тәгаләне зикр итүдә үткәрә икән, зикр итүдә ничек? Намаз уку, ул шулай ук зикр итү Аллаһ Тәгаләне. Менә без иртә белән тордык, дуа кылып башладык көнебезне. Бисмилләһләреңне әйтеп ашыйсың, бисмилләһләреңне әйтеп җөрисең, каягына бармыйсың. Кыскасы, дуалар кылып җөрисең икән, син һәр даим көннәреңне үзеңнең Аллаһ Тәгаләне зикр итүдә үткәрәсең дигән сүз. Димәк, бу шартны үтисең дигән сүз. Менә шушы кеше шушы шартларны үти, димәк. Әгәр дә адәм баласы кеше намаздан кала башка вакытта бер дә Аллаһ Тәгаләне зикр итми икән, димәк, бу шартны ул үтиме, Аллаһу а'лам, намазын Аллаһ Тәгалә кабул итәме? Аллаһу а'лам. Димәк, бу шартны үтәү шулай ук мөһим безнең өчен. Киләсе шарт булып Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә киләсе шарт булып әйтә нәрсәне? Ва рахмал мискина вал мусаб ва бин as-sabil вал армалатади вал армалатади. Ягъни нәрсәне аңлата бу? Тол калган хатыннарга, авыр хәлдә калган кешеләргә, Аллаһ Тәгалә юлдан булган кешеләргә, рәхимле булган кешеләрнең намазын кабул кылам ди Аллаһ Тәгалә. Ягъни кешедә рәхимлелек хисе булырга тиеш. Әгәр дә кешедә рәхимлелек хисе юк икән, ул кырыс икән, ул тупас икән, ягъни башкалар белән аралашканда теге йомшаклык күрсәтмичә аралаша, башкаларга юл бирми торган кеше икән, димәк, бу инде әгәр дә аның мәсәлән берәр мохтаҗ кешене күреп, яисә авыр хәлдә калган кешене күреп, елап ята торган кичкенә сабыйны күреп, күңеле йомшармый, ул аңа ярдәм итәргә ашыкмый икән, димәк, аңа үзенең турында уйланырга кирәк ул кешегә. Бу рәхимле булу, ул шулай ук шушы шартны үтәү, Аллаһ Тәгалә безнең намазыбызны кабул итүне бер шартын үтәү дигән сүз. Һәм менә шушы шартларны үтәгән кешеләргә Аллаһ Тәгалә нәрсә вәгъдә әйтә? Мин аны үземнең бөеклегем белән кылачлармын ул кешене ди. Менә шушы шартларны үтәгән кешене үземнең бөеклегем белән кылачлармын. Фәрештәләрем белән саклармын. Һәм шушы кешене гыйлемсез вакытта гыйлемле итәрмен. Караңгы вакытта нурлы итәрмен. Һәм инде шушы кешенең дәрәҗәсе, менә шу шартларны үтәгән кешенең дәрәҗәсе. Менә безнең Фирдәүс җәннәте нинди дәрәҗәдә башка җәннәтләргә карата, югары дәрәҗәдә, өстенрәк. Шушы кешенең дә өстенлеге башка кешеләрдән шундый өстенлектә булыр ди, югарырак булыр ди.
Һәм менә шушы кытси хәдискә игътибар итсәк, мөхтәрәм дин кардәшләрем, менә шушы бер намаз турында гына әле бу шартлар. Бер намазны үтәре өчен генә адәм баласы ничек үзенең күңелен үзгәртергә тиеш. Без әйттек тышкы шартларны, тышкы шартларны ничек ул йогынты ясый кешегә тышкы яктан. Һәм эчке шартларында санап киттек. Шушы намазлар кабул булсын өчен нинди шартларны адәм баласы үтәргә тиеш. Ничек ул үзен үзгәртергә тиеш, ничек ул үз өстендә эшләргә тиеш. Һәм менә шушыларны үтәгәч, үтәсә кеше, никадәр ул үзгәрә. Менә без хәзер әйтергә тиешбез. Безнең менә шушы әйбер, менә шушы гади генә намаз саклыймы безне фәхешлектән, начарлыклардан? Әлбәттә саклый, әгәр дә кеше тиешенчә үтәп, тиешенчә шушы әйберләрне үтәп, намазын укыса, әлбәттә ул инде андый юлга басмый дигән сүз. Димәк, ул Аллаһ Тәгаләдән курка. Димәк, ул инде үзенең нәфесе кушканны үтәми дигән сүз. Һәм хөрмәтле дин кардәшләрем, инде әлбәттә менә әйтәсебез килә, бу без әле бер намазны гына карадык. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә фарыз кылган, әле без фарыз кылган әйберне генә каладык. Пәйгамбәребезнең сөннәтендә бит фарыз булмаган гади пәйгамбәрбез үтәгән сөннәтләр дә бар. Әгәр дә аларны да үтәсәк, әгәр дә инде башка фарызларны да үтәсәк, бөтен динебез кушкан эшләрне үти барсак, үтәргә тырышсак, һәм тыйганнардан тыелсак, без нинди кешегә әйләнергә тиешбез? Әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең яраткан сөйкле бер бәндәсенә әйләнербез, иншааллах. Һәм инде менә шушы без сөйләп киткәннәр белән Аллаһ Тәгалә безгә файдаланырга насип әйләсен. Инде безләргә шу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле кешеләрдән булырга насип әйләсен. Инде кылган намазларыбызны Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылып, инде намазга басмаган кешеләргә инде Аллаһ Тәгалә намазга басырга насип әйләсен.